Ульяновск өлкәсендә автономия генә түгел, татар милли хәрәкәте дә элеккеге сыстырда иң беренчеләрдән булып башлана. Төбәкнең туган тел оешмасы 1988 елда ук юстиция органнарында теркәлә. Ул вакытта без әле бик булай көчлерәк түгел идек, һәр инде без тыйнаккына идек. 1996 елның җәендә милли автономияләр турында федераль закон чыгып, ярты ел узуга 1997 елның февралендә матбугат чаралары Ульяновскида татар автономиясе ише турында игълан итәләр. Аңа рәис итеп өлкәдә танылган шәхес профессор Азат Курчаков сайлана. Азат Гайнулла улы Курчаков безнең докторияны җитәкләгәчләр, эшләребез бик тә киң җәелде. Һәр районнарда район автономияләре булдырылды. Бүген өлкәнең 24 районында да татар автономиясенең җирле бүлекчәләре дә халык арасында әйтеп бетергесез зур һәм күп кырлы эш алып баралар. Бүгенге көнгә район советы белән уже без та бер елга план төзәбез. Бу көннәрне сөйләшәбез, Алла теләсә, уже ничек бу ел та бер елга сабан үткәрәбез. Безнең каждый ел, каждый ай безнең бер-ике мероприятие без үткәрәбез. Сембер автономиясе бүген мәдәни һәм күңел ачу чаралары оештыру белән генә чикләнми. Ул фәнни-гамәли конференциялар, форумнар һәм съездлар уздыру, танылган шәхесләрнең исемнәрен мәңгеләштерү кебек мөһим эшләр белән дә ныклап шөгыльләнә. Әлбәттә, аларны әзерләү һәм үткәрү өчен җирле хакимият органнары белән уртак тел табып эшләүдә үз уңышларын бирә. Радует, что здесь власть относится к автономии по-другому. У вас есть свой культурный центр, где на бюджетной основе работает, насколько я знаю, 22 человека. Есть своя газета, где тоже на бюджете работают 10 человек. И это здорово. Есть свое телевидение. Это, конечно, безусловно, благодаря поддержке региональной власти. Ульяновск татар автономиясе күп еллык зур эшчәнлеге һәм нәтиҗәле хезмәте өчен моннан берничә ел элек федераль автономия тарафыннан Россиянең иң яхшы автономиясе дигән исемгә лаек булды. 2017 елда өлкәнең халыклар дуслыгы медале белән бүләкләнде. Без бүгенге көндә федераль милли мәдәни автономия Россия күләмендә иң зур милли оешмаларның берсе. Без 45 региональ оешманы берләштерәбез. Сезнең оешма безнең Россия күләмендә иң әйбәт, иң нәтиҗәле һәм иң юнәлешле эшли торган оешмаларның берсе. Өлкәнең барлык шәһәр авылларыннан һәм тирәк күрше төбәкләрдән килгән кунаклар зур залда бәйрәм тантанасы башлаганчы Ульяновск татар автономиясе тарихына бу төбәктән чыккан шәхесләр язмышына багышланган күргәзмә белән дә таныша алдылар. Биредә автономиянең беренче адымнары, утырыш беркетмәләре, хатлары һәм тагын бик күп фотодокументлар куелган. Мәдәният сарае фойесындагы экспонатларны бәйрәмгә килгән Ульяновск өлкә хөкүмәте рәисе Владимир Разумков һәм шәһәр мэры Дмитрий Вавилин да карады. Вот уже четверть века областная татарская национально-культурная автономия ведет огромную работу по укреплению межконфессионального и межнационального мира и согласия, формированию в регионе атмосферы дружбы, взаимного понимания и уважения. Зур еллар дәвамында татар милли тормышына ярдәм иткәне һәм быелгы федераль сабан туены уздырудагы эшчәнлеге өчен шәһәр башлыгы Бөтендөнья татар конгрессының югары бүләгенә лаек булды. Я горд сегодняшней награде, я говорю огромные слова благодарности, и я вас уверяю, что я с искренним сердцем служу татарскому народу. Бәйрәм театральләштерелгән тамаша белән ачылып китте. Ул Сембер җирендә татар тарихы, аның күренекле шәхесләре Файзулла Туйшев, Зәһрә Акчурина, Гаспринская, Габдулла Шамуков шәхесләре аша чагылдырылды. Я уроженец села Асаново, Чердаклинского района, народный артист СССР Габдулла Шамуков. Татарский народ богат на таланты и дал миру много известных и выдающихся людей. Я сыграл более 100 ролей, перевел на татарский язык произведения Шиллера, Эсхила, Шекспира, Пушкина, Гоголя, Крылова. Юбилей тантанасы узучы 1200 кешелек тамаша залы тулы. Анда Түбән Новгород, Пенза өлкәләреннән, Чувашия һәм Мари иле республикаларыннан да күп санлы делегациялар утыра. Татарстанның һәм Ульяновск өлкәсенең хөкүмәт бүләкләре тапшырганнан соң бәйрәм Казан бию ансамбле концерты белән дәвам итте. Ульяновскидан Рамис Сафин, татарлар.